Чабучы булсаң, менә баш. Менә баш. Түгүче булсаң, менә кан. Аны әйтеп Котлыгъя хан алдында йөгенде. Ай, син татар маңгыттан азган чала татар! Син дә кичә бар булдың. Син дә бүген юк булдың. Син дә кичә би булдың. Бүген килеп син дә бер үлем белән тиң булдың. Токымыңны ораем. Туктамыш хан анда әйтте. Эй, Дөрмән би, Дөрмән би, ай балтаңны тот, ай пычагың так, диде. Котлыкыя ялган бине муенын ора чап, диде. Пәридән алган хатыны, бишектә ятыр баласы, аны да ташлап калдырган пәридән булган анасы.